Хәерле көн, исәнмесез. Мин Төхфәтуллина Эльвира, Казан шәһәре, Яңа Савин районы 23-нче мәктәп укучысы. Абдулла Тукай, теләнче. Кыш, буран, салкын һава, яфрак кадәрле кар төшә, җил куа карны. Һаман да кар төшәм дип тартыша, сызгыра җил, ыжгыра, тик кар буранын арттыра. Шул вакыт мәчет катында дөм сукыр бер карт тора. Кичә көндез ушбу җирдә Тәңренең язмыш көне, капчыгын тоткан, сырана, җәй вә көз, яз, кыш көне. Кызганыч хәл, кызганыч хәл. Бик кыен бит, бик кыен. Бирсәңезче бер тиен тик, тәңкә түгел бит тиен. Әйтсәм, әйтим инде сезгә. Бу кеше бик бай иде. Эшкәне балдан, шикәрдән, ашлары тик май иде. Бер заман тоткан иде, шөһрәтләре дә, даннары. Бу сукыр картның Казан, Ханкирмән, Астраханнары. Ул кибетләр, мин сиңа әйтим, ул хисапсыз маллары. Кайсын алсаң, шунсы хәзер, гөлләреме, аллары. Ул тройка атлары, ул бик матур фәйтуннары. Кайда ул төлке толыплар, кайда ай-һай туннары. Шәп иде, бик шәп иде. Мин шуннан артык ни дием? Шыр ялангаш бит, күрәмсез. Бирсәңезче бер кием. Барча хәзрәтләр иделәр, бу бабай мәфтуннәре. Калды бу карт өчен һич итмәгән әфсүннәре. Башларын салындырып, һәм кәкре-бөкре боргалап, йөрделәр бу карт янында, юрга-тайда юргалап. Кайда бай хәлендәге җаннан сөекле дуслары? Кайда качкан барчасы, гайнүкләре, әхмүшләре? Кызганыч хәл, кызганыч хәл. Бик кыен бит, бик кыен. Бирсәңезче бер тиен тик, тәңкә түгел бит тиен. Биш намаз сайын намаз әхленә кул сузып кала. Күрми һәм хәзрәт картны, тик кырын күзне сала. Шулаймы? Акча барда душ шул, барда яр. Акча исе чыкмый торса, барда яныңнан таяр.